хәзер. Сәмсіз. Ғафу етігіз. Біздің күрші білмеді кеше бара. Инде сағат түнгі 2, анда бәйрәм етелер. Көңілі ашалар. Ишәмісіз. Кіргіз. Қойсы білмеді? Үш 151 бөлмеді. Аларда музыка, жырлыйлар, бейілер. Хәзіртін, әмма алар аңламыйлар. Сіз жетекші бит. Ярар. Мен алар білән сөйлешермін. Қойшан сөйлешесіз? Қойшан аңлатасыз? Алар білән хәзір сөйлешерге керек. Әйе. Әйтегіз хәзір барыр инде. Мұнда кешелер һәр түн була. Яхшы. Мен алар белән сөйләшәм. 355 бүлмә бит ул. Юк. 351 бүлмә. Әйе, 351. Мин көтәм. Мин аларга шалтыратырмын. Мин аларга телефоннан шалтыратырмын. Телефонны ишетмәячәкләр. Анда тавыш, музыка. Алар бейиләр, җырлыйлар бит. Ни өчен сез үзегез алар белән сөйләшмисез? Сез дә аларга әйтегез. Алар мине тыңламаячаклар. Сез бит комендант. Яхшы.